TMTV. Selam dostlar, her barşağızға da yazғы, qaynar, qıyaşlı selamlarını yollap, Tatmus TV telekanalında eng təmli, eng faydalı həm eng to'qlaqla topshiruv, təmli kirashni boshlab jibaramiz. Har vaqtdag'ishida atma sayın sizdan retseptlar olabizda, shul retseptlarni taqdim etamiz bizning studiyamizga kelgan qonaqlarga. Ular endi shul retseptni әзерләргә тиеш. Һәм кем соң бүген үзенең кулинар осталыгын күрсәтергә тырышучы qonağımız. Qarşı alırız Tatar Radyosu rezidenti Uyan Tatar 700 agentlarının bir agenti Arşa yigiti G'ayas G'aysi. Hey, selam. G'ayas, va alaykum assalam. Siz hurmatli Tatmus TV telekanalının qarovchi do'stlar. Odatda men xayrli erta deb boshlarga odatlangan sizni, shunga ko'ra tavlikning xayrli soatida deb aytsam, men qolsa shundan da yaxshisi bo'lmas. Sila menga rahat. Silaganday sili bo'la turgan kishi kelganda shunday rahat bilasizmi? Odatda men bunda Bars Media prodyuserlik o'ziga Bars Media kompaniyasiga kelib kirganda, mening oshqozonda odatda burlar oldu. İlta bilan oşarga ulgurmaysan, orshadan turib chiqib ketasiz 5-yortida. Balaqay shundan qatda kelib jirsiz meni? Shundan qatli kun sayin ko'rasizmi sen? Hali mashina qabzirga kerak, jelatirga kerak, hali moykadan chiqqan bo'lsang eshigiga qatib qolgan bo'lar, ham boshqalar. Eng muhimi men oshamagan bo'laman. Mening bugun ko'ngil ko'tarinki, chunki biz bugun narsada bo'lsa hazırlayacakmiz, ham narsada bo'lsa men bugun uyga oshab qaytasan desangiz. Nihayat. Men uyga odatda azar rizqqa qaytaman, Allohga shukr. Mening fakt menda narsada bo'lsa oshab qaytarga yorti yilni qaytasi bor bit. Fakt bilan ila bo'lagim beringiz, bo'lag kirgansiz. Bizning endi tatar xalqi elegilikdan bo'sh bermagan qonaqlarga. Ham qonaq kelsa-da odatda bo'sh bermagan. Nishlagan? Shay qo'ygan. Shay qo'ygach albatta mana shu orsha yoqlarida o'stirilgan motor jilaklar qo'shib kiyibtirilgan shayni olib keldim men sizga. Ham albatta endi Black Starbury Arsik degan. Voh, ko'rdingmi? Qishqar style deb Qishqar style. Shak-shakdan boshqa bizning bir nechta Orsha shak-shagi mana o'z qo'llari bilan sotib olgan sumkasini olib qo'yirsan, yana. Yarar. Rahmat. Shay ishlanishim bor. Topshiriqni boshlab jibaring. G'ayas, sen endi bizning topshiriqlarni qarab borasizmi bilaman, sen bizning topshiriqning fanati. Qoldirganim yo'q. Birsini de qoldirganim yo'q deb aytdilar. Menga 2000-yillar boshidan birlik qaraysan dedilar. Shulay yo'qmi? G'ayas, tuzaymi? Vaqt bikni tuzam. Bugungi topshiriqning baribir shartini sen anglatırga tiyиш. Chunki biroz g'ana o'zgardi. Bu sezonda deb aytdik, bizning televizion tomoshabchilar retsept yo'llaydi. Sen hozir o retseptni taqdim etyapsiz. Sen shu retsept bo'yicha pishirishga tiyиш bo'lsang, rizq. Endi rizq ayrim bir belgili bir rizq. Agarda sening rizqing mana ul jibergan retsept deb mana kelib chiqsa, fotosi naq shunday yo'q bo'lsa, degi fotosi. Yorima men pishiraman aslan Photoshopdan fotosi qarayman. Men ta'minda qo'yib qarayman. Birinchidan fotosi ishlab turadish, andan ta'min ishlab turadish. Ko'k marotabasi seniki. Agarda yo'q ekan, ko'k marotabasi kim shu retseptni yo'llagan, shunga mana olabizda. Mana televizor ishindangina jibarasiz, ammo televizordan klip chiqa o'zini. Pichalka. Yarar? Anlaşıldımı? Anlaşıldı. Shunga ko'ra ayda e'tibor bilan qaraylik. Kim ekan u bugun senga qarshi kurashuvchimiz? Воробьева Людмила Николай кызы. Теләши районы Иске Карабаян авылында туып үскән. Хәзерге вакытта Казан шәһәрендә яши. 177-нче лицейда татар теле һәм әдәбияты укытучысы булып эшлим. Тормыш иптәшем белән бер ул һәм бер кыз үстерәбез дип сөйләде безгә Людмила ханым. Буш вакытында китаплар укырга, ашарга, пешерергә ярата икән. Рецептларга килгәндә аларны үзем уйлап, төрлеләндереп пешерәм дип сөйләште ул безнең белән. Шулайтып, Г'ayas сине дә аңладың. Сиңа каршы көрәшә Людмила Николаевна, татар теле укытучысы. Людмила ханым молодец. Менә шундый бик тәмле, бик матур. Мәсәле булсымы? Бу нәрсә бу? Бу теләсә нәрсә була ала бу. Әйе. Мясо по-французски гашап тора степ караганда. Шунда исә бу лазанья. Лазанья дигән ризык. Әйе. Лазанья инде ул безнең элегелектән бик яратып. Элегелектән Италиядә яшәүче безнең әби-бабаларыбыз лазанья. Qatlы дәдер. Анда ит тә була. Фарш белән анда теге нәрсә. Пицца түгелме ул? Йо, пицца түгел. Ярар. Шундай ризык инде. Лазанья. Белмәсәң, әйт, булат җиңелдем дигәндә булыр. Без нәрсә пешереп тормыйбыз, анда хәчә ишәбез дә. Табаны Людмила Николаевнага бирәбез дә бетте кит. Юк, әзерлик әйдә. Ашап кайтасың килә бит бүген. Нәрсә булса шул була. Без сиңа рецептын бераз гына әйтербез, теге сәрен чишәрбез, яме?
Десе оңыштар тілеп қалам. Рахмет. Мен оңыштар тілем Людмила Николаевнаға. Аязға келіп шықмасын деп. Аңа тілем бит келіп шықсан деп. Итак, әде, жеңерге тұрыш Людмила Николаевна. Сөйттер бая сен сұраған бітен нәрселер. Үстелде сен сұрамағанларында шығарып қойдық. Нишлейм. Пішер. Так. Әйе барсың бұл. Үстіне тегі, бұл себебі бұранса. Шын итальян дейіз. Сыр уабыз асына. Әлімді сыр көрінмей екен шаптар. Лазанья, білесің. Италия ол бізге дүния үшін бөле кеткен нәрсе екі ризық шынапта. Бірсі пицца, дүния көлем, бүтін дүния көлем. Бірсі паста. Бірсі лазанья. Ну, лазанья, шул паста деп етесің сен. Анда бар битін шул. Бар. Шул вермишелер макарондарда шунда бар. Ярый, шулай. Дайында бітін шунда. Әйе, бір әнесі әшеп тұлта шілегенше. Мен де сезіп тұрам. Мұны қайта табаларда болғаш, соғаннар ебірлер. Сенге оңа бүгін қыздырға керек болашақ. Шулай. Қыздыры үшін сеңа ердімге келешек. Біздің тапшырыбыздан генерал спонсоры болған Кукмара металл сауыт заводы Ошық акционерлік жәмғиятынан әлеге табалар пішірге керек болса кәстрүллер, бүтін нәрседе бар, нәрсе тілейсің мына аларының заводында. Кукмара Саудия маркасы достар, ол уақыт белән саналған сауыт сабан һәм Германия технологиясы бойынша үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Һәм уңайлылык өчен әлеге заманча сауыт сабаны сез достар интернет кибет ашада алырга мөмкинсез. Һәм кибетләре бар шулай Кукмарада. Бар Казанда 3 адрес бойынша, Павлюхина урамы 114, бірінші кибет шында ашылған, Рихард Зорге 11Б адресы бойынша Горький парк Сауда өзәгінің бірінші қатында, һәм көптен турында ашылды, Мусина урамы 23Б адресы бойынша да аларның кибетлері келегіз, жаныңыз тілегенні түйеп алып қайтып кетегіз егізге. Әгер де бүгін жеңе алмасаң, бапшырдан соң туп тұры барасың шында. Әнәтіге кетебет бір ират балыққа деп. Балықты алмай, кибетке барады. Балық алып қайта. Қайта, сен шылар, хатын мен кеттім. Әйда, пессимистік оларға берем әлісің. Кірішке жеңе алмадым. Айтып тұрмайсың, жеңдім дейсің, мұна сатып алып қайтасың, мұна ират көп сөйледім оғай. Ғаяз әйде. Так, біз ең бірінші іш етіп алабыз, білесің мұны ішлейбіз. Бізге суған қыздыр алыра керек. Әлі сен әлі суға қайда мәне? Йоқ, суға қайда өкіл, мен оңағай. Әмі мен не себепледір кішкенеден пішақны сол құлға тұтып еленген. Утын кескенде мен екі құл білен де ішлей алам, бүтен инструментлар білен ішлегенде де. Мен нектір пішақны мен оң құлға тұтырға елен алмадым. Yazғанда мен оң құл білен язам. Бұл жоғында ішлейсіз оң қол білән. Менің қатын пішақны оң қол білән тұтып мына ішлей. Әмі сулағай. Әмі ол сулағай. Қалған бітіліші су білән. Кересінше. Ярар, әйде. Балта болса, пожалуйста, қазір турап берем мен саған. Екі қол білән. Оң қол білән де, сол қол білән де. Так, бисмиллахи-рахмани-рахим. Нәсілінде болғандар сулағайлар мұғайын. Бәлки, әмі әлігі факторын. Ярар, нәсіл дегеннен енді сен Орша районы Қышқар ауылы жігіті, біз білеміз, біздің тапшырда бірінші тапқыр шылай бет. Әр халде енді сен радиоға келуіңе 3 жылдан артып кеткен енді. 4-ші жыл кеткен. Татар радиосында әлі мен андаштайған уақыттарда келгенін қатырлейм. Менде шол уақытта еткенім бет. Мына бұл жігіт ертеңгі тамшырынан қойған керек деп. Шолай дейдің мұны? Насип болды бе? Рахмет сеңа. Мына бет. Сен білмегенің мұны? Жоқ. Мен кіріп айткенім анда. Өзің жігітінің алығы ертеңгіге деп. Мен айтмадың бет. Сен айтсам аны қызық болмас еланасың. Так, шулай айттырып, ярар, туғанларын, әтиянилерін біраз қысқа шағына таныштыра аласың ба? Қысқа шағына мына. Әтияны еменде менің қазір пенсия яшында. Болды, бек зор рахмет, мені яқшы таныштырдың барысы білән де. Сейле. Ғайлада мен бірден бір бала. Туғанмын да мен білесің мені нәрсе деген. 90 жыл баласы мәлі? 89. Суровый 90-лар. Бұты СССР қалғаннан соң біліп болмаймын да нәрсе болар. Бұл баланы кіші итеге әлі деп барып тұрмағандар енді. Баланың тілі бетінде ғадатта әти әне деп ашыла. Мен туғанмын да күршен өнекаш сеңілкаш керек түгіл меңа өзім жеткен мен сізге мына бұлай болашақмын дегенмін. Һәм болды ма шулай мына бұлай? Өзлерінің алай деп айткандары жоқ. Әмма білмеймін меңа қалса бәлки әлгі нәрсе деп айтайын енді антидевиз болып шығамын енді. Күпмедір үліші өтегенмедір. Мен қуарияға сен азапланып кесесің су қолы. Жоқ. Сен ауырдыр кебек дейла. Азапланмайым. Мен суғаны шуа нектір. Так. Бармаған кесейін де. Бармақ она олырсын. Ярар шулай тұрып. Тудан өстің. Мектепке бардым. Музыкальныйға жермәдің. Музыкальныйға жермәдім. Менің музыкаға нендейдір тартылу бар еді. Мен тартылу музыка тыңлаудағана қалады демейді. Музыка тыңлаудағана түгел, қой бір нендейде болса шараларда, анда жырлар башқару білән. Микрофонна су қолға, оң қолға тұтып ма?
анысы инде ничек була, кайсы кул арый. Әле шурлый диреңдә менә. Біраз бар. Біраз бар. Әлі дә булса, нинди дә булса чараларга дәшеп торалар. Шулай ук бәйрәмнәр, кичәләр сорасалар җырлап бирәм. Үземне профессионалист дип санамыйм, әлбәттә, аңа кадәр бит. Шуңа күрә с подвохом. Яхшы. Шулай. Мин табигать белән бик дус кичкенәдән, мин инде иртәдән урамга чыгып киткәннән бирле мине эзләп таба алмыйлар иде урамнан. Шуңа күрә шук утаттыра алмадылар, бәрәңге утамадың, су ташымадың. Минем күңел табигатькә ашканда теге Тукай әкиятендәге макмай шикелле. Шуннан соң нәрсә? Мин сайларга булдым, беләсеңме? Мин әйтәм, керим әле мин ничектер үземнең киләчәгемне бәйлим әле экология белән. Мин шуңа күрә хәбәрем буенча урман хуҗалыгы белгече. Мин әлеге мин әлеге һөнәрне үзләштерүемне дәвам итәргә телим һәм кем белә әле. Телеңдә син укып бетердеңме соң? Мин әле тагын әлеге квалификацияны үстерү эштендә нинди дә булса тагын факультетка керү уемда бар. Белмим. Юк, син беренчесен бетердеңме соң? Беренчесен бетердем, әйе. Ул нәрсә булды? Урман хуҗалыгы белгече. Разрядын белмим, хәтерләмим. Усакны кайыннан айыра беләсең инде. Хәзер беләм. Аны укыганда белмим. Укыганча. Әйтүче кеше юк. Шаяртам әлбәттә, нишләп белмәскә, беләбез. Так. Шуннан менә шундыйрак планда. Иң төп менә белем урман хуҗалыгында, әйме? Ул нәрсә менә ни дигәндә? Иң төп менә әйтәләр нигезе нәрсәләр урман хуҗалыгының. Иң төп белем нигезе башлана туфрактан, әлбәттә. Нинди туфрак безнең якларда? Гадәттә бит инде үй салу нәрсәдән башлана? Әйе, нәрсә башлана? Үй салу, улар булса фундамент, шулай бит. Менә нәкъ шуның шикелле, нинди җирдә утыра, агачның үсеше, аның киләчәге, аның нәрсә көтә киләчәктә. Ярар, алайса белгеч буларак әйт, безнең Татарстанда туфрак нинди? Безнең туфракта кара көлсу туфрак иптәшләр. Көньякларга барган саен ул карала. Көньякта әйбәт туфрак. Көньякта әйбәтерәк. Әйе. Ана син ана. Шулай да безнең арча якларына җитми инде. Көньяктагыныкы. Әйе. Юк. Бу тамаленик бу тизен зимне. Ярар. Так, суганны турадым. Абит җитә бага инде. Әйе, монда инде ашсы килә башласын туган. Так. Суган. Турадым, туган. Кыздырабызмы? Кыздырабыз суганны. Суганны кыздырабыз без. Син белеп эшләсеңме соң? Без кем белән? Я biz onu salıb verələ təqim oyunu. Improvisation. Ədə biz. Yarar, urban xucalığı bilgisi buldun da sen. Şundan. Birər kən işlədinmi sən xət? Yox, bir kən də işləmədim. Şundan soң minəm uylar biləsinmi? Kisək kənə tartıla başladı mədəniyyətə. Yox, alay bulmağan. Sen başta praktikaya barğansın, urgənsin. Birəv yığılab yatadığında, qoyun türündə. İşləgənin. Xizmət alıb sıraq qarağansın. Abzı, bunda işləgən üçün köpün verər. Önüm verələr. Əyə. Sen şundan soň bir nəticə hesab. Tak. Urman qaçma yol. Əyə, toxtalı. Bir qayada. Yox, alay bulmadı. Nişiktir, aytam etini min kişkinədən nindi də bolsa. Student vaqtlarda min indi Arşa yigiti bularaq бар idi tanışlarım. Arşa radiosu bizning indi ko'plar uchun donliqli bo'lib sanaladi. Masalan, shaxsan o'zimizning rayondoshlar uchun hozirgi vaqtdagina aning ish soatlari biroz qisqarib ketsa da, mana shulay shunda бар idi tanışlar. Davom etishlar Totar radiosunda hozir. Shular ortidan minda. Әйе. Ничектер миңа радио эшчәнлеге бу сфера азмы күпме дәрәҗәдә таныш иде. Мин инде монда ниндирәк программалар, эфирга тапшырулар, нинди фасонда чыга, теге һәрбер нинди дә булса ризыкны биргәндә бит инде үзенә күрә соусы була. Теге эшләткәндә инде каким соусын подается, мин моны белә идем. Әмма эшләү миңа ничектер эшләү бәхете тәтемәде, елмаймады. Arşa radyosunda. Әйе, минем анда алмадылар. Анда кирү алмады сине, ну-ка. Хәзер әйт әле. Исемен хәтерләмим. Нәрсәдән гыйбарәт иде минем киреп йөрү. Керәсең, исәнләшәсең, һәм ул вакытта бит инде интернет безнең хәзерге кебек тиз эшләми. Ну бит соңгы яңа чыккан модный җырлар белән бит плеерны тутырасы килә. Сагасың да дигәндә флешкаңны шалт иттереп, яздырып чыгасың әйбәтләп матургына җырларны. Шулай. Эфир вакытларында әлбәттә утырган булды, яннарында бәлки менә шушы темаларына баскан. Әйе. Баскалаган да булды хәтта. Менә үзенең эфирга чыккан булмады. Менә шушы күрәсең миңа ничектер тәэсир иткәндер, магнит кебек тарткандыр Татар радиосына килеп эләгергә. Һәм ишеттем мин монда баручы кастинг турында. Шалтыраттылар. Мин инде безнең баш мөхәррир Айваз Садыров белән таныш.
Ул миңа шалтыратты. Бездә ди кастинг. Аның эшләгәнендә син төймәләренә басып торгансың инде. Аннан соң бастым төймәләргә. Шалтыратты. Кастинг бара. Синдә мин азмы күпме потенциал күрәм диде. Мин инде бу сүз меңгереп җибәрде. Рәс тауларына. Киркәле. Шулай итеп килдем мин монда, яздырдым тавышымны, тыңлап карадылар, эфирга чыккан нинди дә булса имитация ясадык. Имеш, мин иртәнге тапшыру алып барам. Нәкъ менә шул иртәнге тапшыру имитациясе белән башланып китте минем монда килгән беренче тавышым. Менә бит. Менә бит, әйтергә. Әйтергә генә ансат менә бит дип име. Аннан соң башланды чын мәгънәсендә тир агызып эшләүләр. Үтә башладым мин туктаусыз курслар. Тукта берничәне. Курслар Мәскәүдә, Санкт-Петербург, Нью-Йоркка барып кайттым. Курсларны үттем Казанда һәм әлбәттә интернет курслар, интернет видео язмалар миңа шулай ук нык ярдәм итте. Көне-төне китап укып, көне-төне видео карап, мин әлеге эшнең сиренә төшенә башладым. Сиренә? Төбенә. Төшеп җиткәч төбенә, инде миңа шулай итеп хәбәр килде. Сине алабыз дип. Әйдә, чыгып карыйсың син төнгә эфирга дип. Беренче эфирне әлбәттә хәтерләйм. Ничек итеп минем кул аякларым калтыраганы, ничек итеп тавышларым сикергәне. Менә шулай нәрсә дип буталганы монда. Бүгенге көндә хәтердә. Хәзер андый дулкынлану юктыр инде. Юк әлбәттә. Хәзерге вакытта Гаяз Гайсин, Рамил Шарафиев, Арча егете иртәнгә 7:00 агентлары тапшыруын алып баралар. 7-дән 10-га кадәр. Татар радиосы эфирында һәм анда шундый рубрикада бар, рэп. Рэп яңалыклар. Аны син уйлап чыгардың. 8-дә 15-тә. Мин уйлап кем кертеп җибәрде? Мин уйлап чыгардым дип, без бит инде җәйкене ялга китәбез. Ялга киткәч, безнең урынга килә нинди дә булса бер агент. Шулай бит инде җәйкене дә бит инде безнең татар халкы тыңлый, яратып, аларны да бит уятырга кирәк. Аларны алып барды, әлеге тапшыруны җәй айларында безнең хезмәттәшләребез, әлбәттә инде минем Хоуми, Абзый, Абри Хабриев һәм әлбәттә шулай ук дустыбыз, якыныбыз, коллегабыз Фәннур Фатыйхов. Алар икесе алып бардылар һәм алар кертеп җибәрде әлеге эксперимент. Эксперимент рәвешендә кирип китте һәм халык моны бик яхшы, җылы кабул итте. Шуннан Рамил белән бит инде без хәзер яңа сезонга керешәбез. Программалар турында уйлыйбыз, яңа нәрсә дә булса яңалык кирәк. Әйдә дәвам итәбез, нишләп дәвам итмәскә? Шигырь яза беләбез бит. Менә шулай. Шуның белән шул. Һәр иртә язабыз, укыйбыз. Молодцы. Дуслар, шулай иттереп Гаяз Гайсин үзенең сул кулы белән суган һәм гөмбәне турап тәде. Молодец! Хәзер Булат сул кулы белән булгата шуны. Юк, жандырма та. Эшли белән. Я, бу бит күкмара табасы монда. Әйберләр янмай алай. Шулай. Так. Әйдә без фаршны ишетәбез бу. Фаршны куябыз хәзер. Алыштырып куямы? Алыштырыйм мен. Фаршын салабыз. Пешерәсеңме син аны, кыздырасың? Кыздырам. Фаршны кыздырачакбыз. Фарш. Бу әле кызмаган ян бу таба. Иң кирәкле ингредиент. Кыздырыйкмы башта? Бер раз гына кызып алсаң. Ярар, аны салып куербыз. Яхшы. Ярар. Хәзер вакытта син инде без аңладык, татар исен эшлисең, анда син әле иртәнге тапшыруларына түгел, әле моннан тыш без мәсәлән күнегә дисәргә ишетергә күнеккән Абри хәбәрләре бар. Абри хәбәрләре, әйе. Аны кем әзерләй? Мин әзерлим әлбәттә. Абриның вакыты юкмы? Юк, Абри. Брат, вакыт юк, ди шалтырата миңа язып бирде. Язып бирде. 50 сум һәрбер хәбәр өчен. Брат, бар инде бәясе. бар. Так. Абригә буш. Мәгълүматлар каян табасың? Әлбәттә интернеттан. Яхшы. Бар махсус сайтлар моның белән. Алар миннән ала торганнардыр бәлки, шулай бит мин алардан алам. Бу вакытта охшаш шундый ситуациялар чыгып куя. Бик мөмкин. Моннан тыш тагын. Моннан тыш. Сценарийлар язасың дип ишеткән идем. Сценарийлар язам. Концертларга сценарийлар мәсәлән. Әйе. Кырамында миңа да бер бирим биргәннәр. Концертка сценарий язырга. Бәлки яртысын син язырсың. Мен дә халкын яздым. Халкын монда. Шулаймы? Нормально. 50-гә. Син каршы эштәле? 50%. 1-0 алып каршы булса. Әйе. Так. Музыкаль формат тапшыруы шулай ук. Синең истә. Минем истә, язу минем истә. Бу радиода бара торган. Әйе, радио версия турында бар. Димәк, син артна сайын һәрбер җырчылардан нинди яңалыклар бар сездә дип. Әйе. Белешеп Элемтәгә керәм. Тагын бу дип тегеләр тизрәк. Минем вакыт юк әле дип. Минем эшемдә дәвам итүче егет икән. Молодец. Шабыз. Чын күңелдән шатмын. Яшьләр үсә дип тәҗибә. Без башлаган эш әле. Яшәр. Алла. Дип ышанабыз. Я, кызды бу, я. Барышты монда. Шул. Әйдә киттек. Беләсеңме, нәрсә эшләмәк өчен мин кыз белән бурыч. Кыз белән бурыч кирәк. Үзең гомән пешергән бармы идә берәр нәрсә? Мин беләсеңме? Белмим. Бер
күренекле уникаль традиция бар бізде. Әгер дә безгә Ашадамы қойда? Қойда да. Иде безнең гаиләдә, безнең фатирда. Нинди традиция ул? Иде хатын булмаса, мин күкәй пешерәм дигән. Угадал, әмма өлешчә. Хатын иде юк икән. Мин хатынга инде ничек тә булса бер сюрприз әзерлисек килә бит инде. Мин пешереп куям пулау. Минем бар күкмары казаны, шундый. Әйе. Күкмара. Ялгышмасам бер 3 ел элек алган идем. Кими дә, янмый да, рәхәтләнеп пешерәм. Күкмара. Кай вакытта майда салырга онытам. Шаярдам әлбәттә. Так. Вот. Шуннан. Әйдәм дә салабыз. Пулау пешерү минем өстә. Бераз гына салыямы тәминчә. Урка! Мой бытканыбыз мый, туз парышныбыз Сиңа теге элекеге мультикларда бар бит әле, теге явыз шундый персонажлар. Дип шундый тавыш кирәк. Шундый рәхмәт. Жәлләми. Йо, мин яратам бераз тузлы булса. Әлбәттә. Мин үзем өчен тырышам бит. Ир-атларның әзерләве нәрсә белән аерыла? Әйе. Хатын-кызлардан алар жәлләмиләр бер нәрсәндә, бер нинди тәмләткеч монда соус Суганма кичермә. Бәлки бөтен аның нәтиҗәсе бөтен сире шундадыр. Кай вакытта бит ирләрнең әзерләве тәмлерәк диләр. Шуңа әйткәндә тундыралар бөтен нәрсәне. Тундыралар. Тундырсам да белмим. Шусы яшәрме, Хатын тундыралар. шулай. Бездә дә әйткәлиләр, сирәк булса да. Хатын макта башы. Кунакларны да шулай ук сыйлаганым бар. Яраттылар. Синең кунакларны Ярды ел кайтканнар. сыйлауга да доступың бармы дип әйтәсең килә. Әйе, өлешчә бар. Болай булгач син югары квалификацияле пешекче инде. Әгәр дә квалификация җитеп бетмәгән бу гадәти хәл безнең радиода да кай вакытта телләр әллә эшләп китә. Әгәр дә җитеп бетмәгән нәрсәдә булса, нинди дә булса квалификация әлбәттә инде шалтыратам мин хатынга. Хатын мин сиңа сюрприз әзерләмәкче. Хатын шуны пешерәм, рецептын җибәр, пожалуйста. Ярар. Юк, сюрприз әзерләү өчен аңа башта өйрәнергә кирәк инде. Аяз. Ирәнгәнчә әйдә бәла эшлибез, димә? Без менә монда лазанья пешерергә өйрәнәбез. Бу эш бара хәзер. Безнең вакытыбыз бик кысан. Безгә реклама карарга кирәк. Безнең инде телевизион тамашачылар күптән реклама көтәләр. Әйдә реклама бара торсын. Мин хәзер камыр баса торам, беләсеңме? Моның өчен кирәк булачак миңа 2 йомырка, бераз гына су һәм әлбәттә он. Менә бу Государев амбар, аны ярыйдыр бит. Ярый әлбәттә. Югары сорт. Беләсең килсә, менә бу Государев амбар аны Казанская мельница оешмасында җитештерелә. Шунда бик тәмле, бик сыйфатлы һәм бер кызыклы факт Татарстандагы бөтен төрле икмәк эшләнмәләре анда, бөтенесе керә инде анда. Икмәк дә, сухари да, пирог да, милон да, бөтенесе. Шуның 80% дип әйтик, менә Казанская мельница оешмасында җитештерелгән аннардан пешерәләр. Менә шәп. Менә хәзер шушы оннан ясаячакбыз без камыр. Әйткәнемчә 2 йомырка, бераз гына су һәм шушы он. Дуслар, сезгә дә киңәш итәбез, ямен. Алыгыз, пешерегез, тәмле булачак. Ә без хәзергә син менә бу камырларны ясаган арада тиз ясарсың дип ышанып калам. Фарш яна тизрәк бул. Реклама карыйбыз, тәмле көрәштә. Достар, Татмустова телеканалында тәмле көрәш тапшырды. Амитә бездә кунакта бүген Татар радиосы резиденты Гаяз Гайсин һәм Людмила Николаевнага каршы көрәшә. Лазанья ясыйбыз бүген. Лазаньяның инде беренче өлеше тамам, мәхә икенче өлешенә килеп җиттек. Икенче өлеше өчен менә шундый оста булып чыкты Гаяз. Аның да басты, камырын да пешереп чыгарды ничектер. Әле ул вакытта гына камырны пешереп булмады, өлешчә генә. Аннан соң духовкада үзе пешеп бетәчәк. Безгә кирәк хәзер бешамел. Бешамел. Соус. Шулай дип атала? Бешамел мучо дигән җирдән турмы? Бәлки. Бешамел итальянчамы, французчамы ул ак соус дигән нәкъ менә шуңа күрә без салачакбыз сөт, май һәм әлбәттә он. Күп кирәк түгел. Әйдә башлыйк, утны кабызып бирсен миңа. Син башла, мин карап торам, ничектер. Син карап тор. Әйдә, менә моны салып җибәрәбез менә шунда. Әйдә, төртеп пешерәме? Бөтенесендә. Шуны хәтле кирәк дисеңме? Хәзер эрбетән, изелдә калмый. Ансы факт. Сүздә юк. Салачакбыз без аңа сөт име? Так, ярар. Бераз гына тагын өстә яшәп менәлем яңа, бешамелга. Чөнки безнең син моны каян өйрәндең, җегет? Каян өйрәндең дип, гадәттә бераз Карча районы Кышкар авылында кем анда бешамел соуслары белән мавыга. Кайбер вакытта бит инде күз белән карауга нәрсәнең күпме кирәген, нәрсәнең артыклыгын шунда охшамалап аласың.
Ярар. Җитә аңладым, син күп нәрсәне интернеттан карап өйрәнәсең икән. Молодец, молодец егет. Ярар тагын. Хәзер эретәчәкбез без моны. Юк, Рио, карай. Әгәр дигән арада безнең бит инде зур бәйрәм. Зур бәйрәм булып без эшләп бит. Әле менә булып уздыгына кичә. Әйе. 8 март бит. Аны караган кызлар көн. Я. Котылдырган кешеләрен күпме? Бар, әлбәттә. Бик каты сугамы кесәгә. Ну, суга дип беләсеңме? Минем котлый торган кешеләр, минем аудитория кешеләре, алар гадәттә бүләкнең мадди яктан Ни кадәр кыйммәт икәнен карамыйлар. Ара игътибар кирәк. Карамыйлар. Ничектер күңел җылысы бирелгән булсын, синең анда креативлар. Гел белән генә нормально бар. Гел для души. Юк, гел для души түгел. Тапышка. Гел для души түгел. Нәрсә бүләк Бәлки итәсең кулдан открытка да ясап бирәсеңдер. Молодец. Юк, инде Мин бик яратам кулдан открытка. Кара, мин башка килмәгән ул нишләптер. Менә туган көнгә бирәсең. Кара, әйе, өлгерәм туган көнгә. Ярый. Кулдан открытка. Юк, открытка белән генә түгел. Гадәттә менә минем әйтәм бит, бүләк бирә торган кешеләр, ул ничектер креативлык, үзеңнең нәрсә дип әйтим тагын. Фантазияң эшкә җигеп ясалган бүләкләргә. Әле тагын берсе бар. Татар радиосыннан котлау. Әлбәттә. Кайсы киләм? Беренче тагын бер айда узган бәйрәм белән син дә котлай. Барлык Татмустова телеканалын караучыларны шушы экран каршында утыручы минем әниемне беренче чиратта зур рәхмәт аңа, шушы кулинария өлкәсендә миңа беренче осталыкны биргән. Беләсеңме? Хәтерләсәм, ялгышмасам, 9 яшымда мин инде әни кайтышка пирог пешергәнемне хәтерлим. Фермадан эштән кайткач. Әйе. Нәрсә пирог иде соң? Нәрсә пирога карлыган вареньесына ясалган пирог, ун кушасың, 2 йомырка сатасың, ун саласың, күпме икәнен хәтерләмим, 2 йомырка икәнен хәтерлим. Варенье саласың, болгатасың, духовкада ярты сәгатьтә менә сиңа шәпкәнә пирог. 9 яшьтә, әйе, башлангычта укган вакытта. Әниемне котлыйсым килә. Шулай ук тормыш чәчәгем, хатыным Зүбәрҗатны котлыйсым килә. Зур рәхмәт сиңа да. Шулай ук менә шушы өлкәдә үзеңнең тәҗрибәң белән уртаклашканың өчен, минем тормыш терәгем очарган булган өчен бик яратам сине. Мине кухняга керткәнең өчен пешерергә әлбәттә. Әйе. Кемдер бит яратмый, яратмый кухняда кайнашканың. Һәм әбиемне котлыйсым килә үзеңне. Әбинең исеме? Әбинең исеме София. Минем үземнең әбием хәзер инде кызганычка каршы безнең арада юк. Теща була. Әйе. Теща дип әйтергә белмим, ничектер минем. Татарда әйтәсез. Мин бу әйтәм, диген аңлашылсын өчен менә. Әйе. Дуслар, без дәвам итәбез. Булат әзерли бүген лазанья ашаячакбыз. Әйе, мин бик шат сезнең өчен бүген пешереп бирергә, дуслар. Әссе бүген кухняда. Нәрсә эшлибез? Алга таба. Так, кайнап чыкты. Он салабыз без моңа хәзер бераз гына. 2 Беләм дип бит, карале син ишандыра бит. 2 кашык. 2 кашык. Әйе, гаҗәпләндер әле мине. Әйдә. Бар дисез, гаҗәпләндер әле мине бүген, Гаяз. Әйтәм бит, талантым бар икәнен сизә идем, моны хәтләр дип уйламаган идем. Талант бу инде башлангыч гынадыр кемдер өчен талант. Менә бит. Ничек сиңа Казанская мельница ишмасында. Карасы яны ничек әзерләнгән. Шәп. Нәрсәлек тегермәннән тартып торылган бу Государев амбар аны. Шәп. Карасы яны ничек. Шәп. Русча әйткәндә сочетается алып торсы яны. Мен алып. Бу моны хәтле кирәгеме? 2 кашык тирәсе инде. Юк, мин аны сорамыйм гомумән. Әлеге махсус. Соусмы? Конечно кирәк. Сыланып бетә шул тегендә. Бер синең хатының менә мин өстә мин хәбер өйләнгән ираттан сорыйм инде. Синең хатының пешерә торган фирменный ризык ул нәрсә менә? Аның бик яхшы килеп чыга торган. Ой, фирменный ризыклар, белмим, аның исәбендә хәзер. Күптер әлеге исемлектә Бирәк тә син яраткан. Торт пешерә. Торт. Әйе. Бананлы, шоколадлы, мин инде баллы ризыкларны бик яратам. Бик дип әйтү, бәлки баллы ризык ашаган кешегә ошамаганмы? Әйе шул. Ну бит әнә соңгы елда чыга башлады, күрәсеңме менә монда? Бу күрәсең акылдыр инде, кайсы башка сыймаган шунда тупланып бара торгандыр. Аерып кына бернинди дә ризыкны әйтеп булмый. Чөнки минем хатын кулинария өлкәсендә теге син дип кенә сөйләшә торган кеше, югары разряд, иң югары разряд аның. Әйе, пешекчеме? Пешекче. Шулай менә. Пешекче булып эшләми, әмма пешекчегә укыган, андый тәҗрибә. Бу синеке бәгә. Урманчы түгел мин, ләкин урманчыга мин укыган. Әмма кайын белән сатны аерам дип. Әйе. Менә шулай. Ярар. Һич юк, илә кулланса да шул җитә бит инде. Әйе. Иң мөһиме шул бит инде. Гаиләнең ирнең тамагы тук, димәк аның кайфы шәп. Ирнең кайфы шәп, димәк бүген үзебез туендырабыз тамагыбызны. Бик каты көрәш бара бездә, я.
Әзірдер бит. Әзір. Біздің алдағы іш нәрседен нәрсе болашақ, мен шын білесім кейін, қызық. Біздің битінде қазір фарш пішіп шықты. Соусы мана әзір. Әйді бір нәрсе әшли башлайық, біз лазаньяны түзейік, конструкторын түзеген кеп нәрседен башлайыз. Так, Ғаяз, қорықма сен, қамыр бетінде ол. Мында көрінмей астан нешік болғаны. Мен аңа көз демірмін, я мұна байт беріп. Біразына жыртыла дейсің әлі? Ошағанда қарамасын. Біразғына ертіла, шынки қамыр бетінде шынки ғадеті бар. Қамырны юқа жегенсің, сен молодец. Мына юқа жаю қарабетті бұғай шу, абзай. Ябыша баштадым әлі. Ярам бей, әйбәтләп, жәлләмеше жайыр. Тұтта тартып алайын аны. Тұтта тартып алсаң ертілерға мүмкін. Шуңа көрі бек салмақ, әрекеттер білән. Тұтта өзім шын. Алып құлттарып тұрсаң да бұла. Мә, мұтсында қой әлі шында. Түзе. Әйді әлі? Бұл шынапта ябышқан екен, достар. Болады байрамықтан лайфхак. Мына бұлай қамыр ябышмасын үшін, қамыр езіға әзірлемәкіз. Әйбет олды ма? Бекшап болды бұл, ятып қойығыз. Алтын сөздер, я. Ая шындыра. Бұлат айтса қаға айта. Мына шында бір кішкенегіне кесек берсең, бек зор бұла бұл. Жәлләмәйінді. Мына бұлай ғана үземдем яны, еме? Мына салып қойым шында. Людмила Николаевна, біз дұрыс әсірдеміз ма? Қазір қойсызда. Салабыз. Салабыз салырға. Міне, шолай ярай ма? Ярай. Әйдәсін салатар. Сен айт еме? Мен қомырына құптара тұрам. Ит көп болса, бит тәмлі бола. Ғымнан ирақлар үшін енді көп болырға дейір. Итлер ризақ, шәп ризақ деп айтты. Бұл дайрам ұшан инсайд. Инсайд. Мұнысы лайфхак. Лайфхак көрмесі. Инсайд. Жетіп тұрыр ма? Ашыр. Әйде, тағын. Анысын қошан салабыз? Сен отпарабыз, еме анысында? Анасын салабыз. Бешамел тағын соғысын тұндырабыз ма? Тұндырабыз, бір шынға әр нәрсенің өз уақыты. Қазір бұлдырабыз деп айтты дей. Мұнан башлайбыз біз әні. Достар, Ғаяз, Ғайсин әліге әшілеген арада мен есіңізге әтшілем. Сіз де өзіңіздің қызықлы, бүгінгі рецепт бек ұшады. Қызықлы, қотлаулы, тәмлі, тұқлықлы рецептларыңызды юллағыз әлі бізге. WhatsApp номер бойынша, мына қазіргі уақытта, мына мақалай ол экранда пайда болашақ. Шул номерға юллайсыз, сен ішлеттір әйде? Шул номерға юллағыз өзіңіздің қызықлы рецептларыңыздан фотоға пішіріп, әмінде аның іштелігі де болсын, жазып жіберіңіз. Қоян екеніңізді, кім екеніңізді өзіңіз турында біраз ғанамда мәғлумат та болсын. Біз міне әрбір тапшыруда біздің эфирға келген қонақтарымызға тәқдим етербіз әліге рецептларны. Абай. Әгер де олар жеңілсе, сіз жеңсәге сізге міне бұл көкмар табасын жіберәбіз. Қаралы, көкмар табасын сен айтерем тұқтан. Әнекәш, көкмар деп жазған болар дейші мәмірі. Оршыда сатып аласың ма сен ады? Барбір көкмар деп жазылған. Шын көкмара табаларында мына шындай көкмара деген логотип. Абайдайым, бір апайға рахмет айтайым әлі. Людмила Николаевна. Зор рахмет сізге әлігі рецепт үшін аяқ құлларығы сыздаусыз болсын. Мына бұл қамырны құлбары бітірші. Шын көңілден айтты деп шағабыз. Шулай. Тәк, мына бұл айттыра біз дейме? Икіге бөлеміз ме? Йоқ, икіге бөлмейбіз, айтамыз. Ғая, сен қаттаулы юл білен барасың деп етейін мүсің? Біз жеңіл юллар ізләмейбіз. Біз бары бір өтіп шығабыз. Ғаяз. Әйде қазір мұсын салабыз? Қазір салабыз әлбәтті. Тоқта бешамел білән майлап жіберге керек бит әлі. Қар бір. Сен салатыр, ем? Сен салатырам. Аян таптығыз мұнда рецепт. Салайым ма? Сал. Майлап жіберге әлі. Бешамел мұшо. Мына шындай соғыстар. Ана рецептта соғыс болған бекен өзінекінде? Әлбәтті бол. Әлбәтті бол. Мына бетін. Салабыз қазір үстіне жіберәбіз біз. Мына бұл, адырғына. Ғұнбәні. Қашық амана. Әйде, тұттырып бітірейін шында. Тұттырабыз әлбәтті. Қатағын бір қотлам салабыз да. Мына мұны салабыз да. Шынан сыр салабыз да. Жіберіп кетті. Вәссәләм. Еме? Солай. Шулай тұрып. Нешексің, Нормально. Ғаяз Ғайсиннің лазаньясы әзір. Білмеймін, Людмила Николаевна келіп шыққан мекен? Аллаға тапшырдық. Шыққашай, бісмілдән айтып. Қойдық, өйда бір 10 минут енді ама? Бір 15 минут. 15. Шалт еттіріп күнә. Сыры күйгенше. Әйе. Сыры күйгенше келіп шық. Біз сен мақсус рубрика әзірләдік. Неше атасыз мені? Қазір біз сен білән тостлар айтабыз. Нәрсе құрметінде? Үшігінде.
кеше бит 8 март иде. Әйдә. Хатын кызларга тостлар дип аталачак. Шуңа күрә. Әйдә, әзерме син? Әзер. Ягаяс, тостны мин әйтә башлыйм, сез укый башлыйм. Мин үземдә күрмәдем, махсус карамыйм менә хәзерме? Син ахырдагы сүзне әйтеп бетергә тиеш. Әйтеп бетергәннән соң без сине алабыз да. Бәдә конфет байтып, шәкертеп, конфет ашап куябыз. Энки 8 март үзең беләсең ул шәшәк конфет бәйрәме. Әйе. Бар бит. Киттек. Димәк, беренчесе. Ага. Буйырган ышалар казлар. Бу теге буйырган әллә булыйм шунда. 8 март белән котлыйбыз сезне. Хатын кызлар. Молодец. Әйдә. Әйдә, Вася. Вася, иттек. Әйбәт. Нормально барама. Әйбәт китте. Сезне казларга кызлар булса яхшырак бай. Әйе, хатын кызлар булсын. Ярар. Казларны кызлар. Буны бит. Әйе. Иттек. Дальше. Чәйнәбет. Эше бит. Ашап битермим дияме? Әйдә, миндә. Нахады барам. Алдагы дос. Бәйрәм белән котлар өчен алдык сезгә шәшкәләр. Кабул итеп алыгыз бездән. Менә дигән Бүләкләр. Молодец! Булды бу. Теләкләр дисәң дә була. Әйе. Теләкләр, күлмәкләр. Әйе. Носкидан туры килми. Юк. Носкилар бәйрәм узды инде. Тәмле гелләр. Шампуньнар. Шампуньнар юк. Гелләр җигәр күбәләргә. Тагын. Бар да. Яз бәйрәме. Ишләме, нормально? Ишләп. Ябышып калды берсе. Мин күз алдына китереп барам бит. Ярар. Яз бәйрәме. Матур бәйрәм. 8 март бүген. Кара булыт капламасын. Аяз булсын. Көн. Кош күге. Көн. Аяз булсын көн. Бүген булды бит тегесе, име? Әйе. Аманса? Күгем. Мансада бүген. Шоймын. Яздамы. Китереп бетерә кирәкме? 8 март бүген аяз булсын. Ну, синең күгең дисәң дә була. Кем язган аны? Нема? Әйдә. Арчадан кемдер? Давай. Исеме язылмасын главный. Аяз булсын дигән, белмим. Китик ага таба. Бәйрәмегез котлы булсын, хөрмәтле хатын кызлар. Сезгә диеп алырбыз без айлы күктән Йылдызлар. Яки базардан үрдәк казлар анда. Әйдә, тагын булды. Син миңа юлы белән китереп бетергә биргән булсаң, мин сиңа әллә ни вариантлар бирәм. Рэп яза бит. Татар. Валисыңа. Хәлтә. Рэп сөйлә. Йоу. Тагын. 8 март көнендә бәхетегез зур булсын. Шәшәк, духи шоколадлар һәм конфетлар Бездән бүләк булсын. Амин шулай булсын. Амин шулай булсын. Тегесен йотып бетереп булмады. Шулай дип, дуслар, безнең лазанья пешкәндер дип нәтиҗә чыгарабыз, чөнки Исләр чыкты. Исе шәп чыктымы? Нәрсә җана? Нәрсә яна? Әйдәле. Oh my god! Алкышлар белән каршы алырга кирәк. Das ist fantastisch. Бу нәрсә бу? Аяз лазанья пешергән. Карале, бу бик мощный булган бит бу. Ну-ка, әйдәле. Бисмиллахиррахманиррахим. Юк, мин үзем пешәм инде, мен кунакларны пешереп булмас монда. Пешерми, үзе пешә була. Так. Шуннан бик тәмле күренә бу. Карап торышка булай бик матур күренә. Чагыштырып карый, гайре. Алай фотодагы кыяфәтен хәтерлими аны. Нинди икән? Карале. Бу теге ни бит? Один в один. Кит инде. Миңа калса, Буның сауыты да шул түгелме? Сауыты да шуның кебегрәк. Мин сине котлыйм, Гаяз. 50%-ка. Туктары, син тукта 50%-ка котлыйм мин сине. Лә ашап карыйсың. Әгәр дә шикәфәте туры килсә, тәмен дә кап карый бит мин аны. Кәтозны син салдың. Син бай торган иманы суган нәрсә торы, беләм. Су кулдан бармаган кисә инде хәзер. Юк. Чит кисмәде. Нормально. Иткә тозны булат салды, кем гаепле дип сорасалар, бер сүзсез булатка төртеп күрсәтерсез. Тамы кайсы сергәсең? Менә шулай итеп кисәсең инде. Шарт итеп. Ай, тәмле булган. Дәр таралды. Ай. Так. Бик ашап карый кисе килә, бик нә ашап карый килә. Ай, тәмле кебек туктар, безнең бит монда махсус шундый изниләр бар. Әйдәле. Менә шундый. Савыт өстә. Ашап калак.
Gümbeler bilen mene. Sır şulay tayindu. Şulay tatran adati var. Bunda sırna tu mundalik qamar degensin. Tak. Aya sayda men üzüme qoyup qarayım hadi. Alıp qara. Men burilib turayman. Sen meni aşanasın benim sözlerime. Tak. Baya başlap. Aşağı tezroq ko'z bilan aşağı bitirdim metin yersin. Bismillah. Oynar bitar to'xta oshukma. Ana. Teyde. Nesa deyirsan? Jamila bo'lgan ish. Şulay dey. Kim hazırlagan sağanı? Людмила Николаевна. Aha. Kimni? Hazırlab jibergan bebet. Şap. Men ham bunda 1,5 soat oshalam. Ondan so'ng menga solib berashak nihayat Alloh bersa. Yo'q, ayam isham. Ayda abitchi. Aha. Ashajasim kelyapti. Людмила Николаевна, siz молодец. Zo'r rahmat sizga ham shunday retsept yo'llagansiz chinatda. Bir qatorlar retsept bo'ldi, lekin 9 yoshidan endi anisin pirog pishirib ketgan yazg'aysin. Bu birimni boshqarib chiqdi deb o'ylayman ham. Lazanyasini men majbur beshli belgisi qo'yarga. Молодец! Rahmat. Birinchi g'ayas ham Ko'kmara metal so'tsi bazavodi oshiq aksiyalari jamg'armasidan aliga. Qabaq bu. Bu bilasizmi bu kastrula jaruvni deb ataladi. Mana bu yuqori temperaturada tuzatib bo'ladimi? Mana qirchiq sintasmi shu qopqashni nima? Pul pishirmaydi og'ochdan. Shap. Maxsus og'och. Tatariston o'rmonlarida, Ko'kmara o'rmonlarida o'sgan Qoyinga aşamag'im. Qoyinda yo'q qo'yadi, noratdan ishlangan. Narsa deb qopqashlari barsa seniki. Biz seni qilamiz, sog'. Rahmat degizim. Olsam bo'lar, qo'lingga tutsam bo'lar, ayda. Ayda. Televizion tomoshabinlari tilaklarini aytsang bo'lar hozir. Birinchi shiratda sog' salomat yashasın har kim. O'zi tilagan, joni tilagan rizqlarni hazırlab yashasın. Birgina yashaymiz, rohatlanib, o'ziga tilagancha motor etib yashaymiz do'stlar. Ham eng muhimi boy yashaymiz. Hamma muhimi har erta to'tara yasatinglarimiz. Ertangi 7dan. Sizning uchun men 5-yartida 5 o'shadan bildim. Sizning uchun men. Shinba ertalarim Tatmus TV telekanalida Tamli kurash qarag'iz do'stlar. Tamli yashik, tamli oshiq ham har kun sayin uchrashib turamiz. Sog' bo'linglar.